Анжела Вавилова исемендәге фонд чираттагы тапкыр балаларга дигән акция уздыра. Анда мәктәп укучылары катнаша, алар укытучыларга чәчәк сатып алырга дигән акчаларын авыру балаларга ярдәм итүгә тотала. 1 сентябрьдә сыйныфтан укытучыларга бер чәчәк бәйләме генә чикләнергә, экономияләнгән акчаны фондка күчерергә була. Улитку, да контика. Кечкенә моторикага да вак детальләр кертергә мөмкин. Тернәкләнү иҗат белән бергә үрелеп бара. Иң мөһиме, янында кирәкле, кыйммәтле материал бар. Балам церебраль паралич белән авырый. Ул 27 атнадан туды. Бик озак дәваланды. Тернәкләнү курсын үтте. Операция да ясадылар. Организмындагы тоткарлыклар 14 яшькә кадәр үтәргә тиеш. Әгәр дә тернәкләнүне уңышлы дәвам итсә, ул йөреп китәр дип ышанам. Укучылар матур киенеп сыйныфташлары белән күптән көтелгән бәйрәмгә барганда, яраткан укытучыларны чәчәк бәйләмнәре сайлаганда, гадәттәгечә кечкенә пациентлар өчен хосписта иганә җыялар. Авыру балаларга ярдәм итү, аларның шатлык борчуларын уртаклашу зур эш. Когда приносит там 30 человек в классе, 30 лицов, ну куда учитель денет? Укытучылар чәчәк белән иткәнне һәр вакыт ярата. Ә менә сыйныфтан бер юлы 30 бала чәчәк бәйләмен бирсә, ул аны кая илтә? Балаларда кешелек сыйфатларын тәрбияләү, матур сыйфатларны үстерә белү кирәк. Без хәйрия эшендә катнашкан балаларга әлемнәр өләшәбез. Бу аларның иелек эшләүләренә рәхмәт билгесе. Валерия һәм башка авыру балаларга булышу балаларга акциясының асылы. 102-нче, 96-нчы гимназиялар һәм 78-нче лицей укучылары үз өлешләрен керткән инде. Җыелган акча тернәкләнү җиһазлары һәм махсуслаштырылган туклану сатып алуга тотыла. Алия Галиуллина, Елизавета Жукова, Дамир Мөхәммәтханов, Татарстан яңалыклары.